Был алдын дәүләт техник күзәтү инспекциясы белгечләре уракка төшүсе комбайннарның торышын тикшерә башланы. Унан алда шәхси трактор хуҗалары арасында традицион конкурс үтте. Районда 2400 берәмәк трактор теркәлгән, шуларның 1700 шәхси секторда. Быелгы операция Туба авыл биләмәһендә үтте. Ауыл хуҗалыгында ла шәхси хаталала трактор иң кәрәкле транспорт түрі. Бесән эшләгәндә лә, ер һөргәндә лә, кышкыһын юлдарды тазартканда ла тракторһыз булмый. Туба авылы биләмәһендә бөтәһе 20-гә якын тракторлы ихата бар. Конкурска авыл халкы ентекле әзерләнгәйне. Катнашучылар үзләренең тимер атын тәртипкә килтереп, буяу һәм техник яктан төзекләндерһә, башкалар йөрмәү менән уларны дәртләндереп торды. Инспекторлар менән аралашу тракторчылар өчен дә файдалы булды. Тикшерү барышында техник җитешсезлектәр асыклана, трактор менән файдалануда төрле искәртмәләр бирелә. Трактор авыл yerinde кәрәк техника икәнен һез беләгез бит инде. Бесәнендә утында шуныман эшләйбез. Техника һәйбәт. Ел һайында техосмотр үткәреп торамын. Менә әле бүген дә конкурс була дигәс, ашкынып килдем. Шундай конкурсларда ешрак үткәрәгез ярар. Трактор кәрәгендә авыл yerinde oldu. Besendəşlərə kərək, gerdə sürəgə kərək, utundap bilərgə kərək, biz bütə işte hazır biz sol traktora bittik. Sonsuz bulmay hazır traktorsuz. Bir ölen gaz traktorga. Бындай конкурстар быел икенчегә үткәрелә. Беренче тапкыр ул Бикеш авылы биләмәһендә үткән. Операция барышында тракторларда теркәү кагыйдәләренең үтәлеше тикшерелде. Дәүләт техник күзәтүен үтәү осрактарында тракторсы таныклыгына игътибар бүленде. Авыл халкы бесәнгә әзерләнгән вакытта хәвефле хәлләрне кисектирү максатында был тикшерүнең әһәмияте бик зур. Бұл конкурс инде үткәрелә, чтобы кешеләрне заинтересовать, чтобы тракторлар үзләрен һәйбәт тоткандар, чтобы тех состояние, чтобы несчастный случай ярмагандар инде, дорожный транспортный происшествие булмасын, шуның өчен инде. И хәзер елдан ел безнең районда тракторлар арта, ханы арта. Гомумән алганда торышлары һәйбәт менә, һәйбәт карагандар, эшләгәндар без. Госпошта түләгәндар, страховкалары бар, удостоверениеләр бар, нарушениеләр юк. Ярыш булгач сиңүселәр дә була. Бар талаптарга яуап биргән тракторларның хуҗаларын тәбрикләнделәр. Иң яхшылардан булып Айдар Йосупов, Фраил Фәтхуллин, Иван Марковтың тракторлары билдәләнде. Уларга истәлекле бүләкләр һәм рәхмәт хаттары тапшырылды. Лилия Ахматқожина, Ремьян Турин, яңалыклар хезмәте.